Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап жиберди. Студия Долина Валиева, исәнмесез? Чолода тагын 5 кеше. Шәһәрдә коронавирус белән авыручылар саны 96-га җитте. Йогышлы авырулар хастаханәсенең яңа корпусы 15 майга әзер булырга тиеш. Чолодагы эш сәфәрендә Рөстәм Миңнеханов шундый йөкләмә бирде. Президент тагын нинди объектларда булды? Чолода иске гараж боксларын сүтәләр. Бу кооперативлар урынында нинди объектлар төзеләчәк? Соңгы тәүлектә Чаллыда тагын 5 COVID-19 белән авыру очрагы теркәлгән. Шәһәрдә коронавирус белән зарланган кешеләрнең гомуми саны 96-га җитте. Татарстанда бүген инфекцияның тагын 55 яңа очрагы ачыкланган. Республикада барлыгы 752 коронавирус белән авыру очрагы теркәлгән. Йогышлы авырулар хастаханәсенең яңа корпусын 15 майга тапшырырга тиешләре. Рөстәм Миңнеханов шундый йөкләмә бирде. Татарстан президенты эш сәфәре белән Чаллыга килде. Аның кысаларында ул берничә объектны күрде. Тулырак алга таба. Республика башлыгы ремонт эшләре барышы белән танышты. Йогышлы авырулар хастаханәсенә Камауыр ягының районнарыннан коронавирус белән авыручылар килә. Президент В корпусының ремонтын тизәйтергә кушты. 15 майга кадәр объектны тапшыру өчен төзүчеләргә юлларсыз эшләргә туры киләчәк. Это два блока, которые мы уже сделали. Блок В2 уже запущен в эксплуатацию, то есть там уже пациенты лежат. Да, блок В1, это мы сейчас здесь находимся. Мы зашли. Рөстәм Миңнеханов КамАЗда битлек һәм костюмнар җитештерүен дә күрде. 25 мең кеше биредә туктаусыз режимда 9 меңгә якын хезмәткәр читтән торып эшли. Коллективларны саклау бик мөһим, диде Миңнеханов. Предприятие үз хезмәткәрләрен саклык чаралары белән тәэмин итә. Шулай ук шәһәрнең медицина учреждениеләренә дә җибәрә. 27 апрельгә заводта 8 меңгә якын костюм һәм 57 меңнән артык медицина битлеге җитештерелгән. Эльвина Андрова, яңалыклар. Быел Татарстанда трубаларына прессовкалау вакытында кайнар суны сүндермәячәкләре. Бу хакта республика халкы белән туры эфир вакытында Татарстанның төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хезмәте министры Фәрит Хәнифов сөйләде. Җылылыкны туктатып тору катгый регламентлаштырылачак. Моның өчен 5 көннән артык температура 8 градустан югарырак булырга тиеш. Хәнифов сүзләренә караганда, ведомство киңәшмә үткәргән, аның нәтиҗәләре буенча коммуналь комплекс предприятиеләренә җылылык шелтәрләрен ремонтлау һәм сынау вакытында да кайнар су туктатмауны сорап мөрәҗәгать иткән. Чаллыда шәһәр территорияләрен гараж кырылмаларыннан чистарту дәвам итә. Металл боксларны шәһәрнең Раскольников урамындагы Комсомольский, шулай ук Мәләкәс аръягындагы аэродром урамында урнашкан Восход бистәсендә сүтәләр. Шәһәрдәшләр территорияны кырылмалардан июньгә кадәр азат итәргә тиеш. Тулырак Лилия Гатина сюжетында. Комсомольск гараж кооперативын демонтажлау узган елның октябрында ук башланды. Хәзерге вакытта элеватор тавы янында урнашкан территория бушаган, ә калган өлешендә металл бокслар өлеше демонтажланган. Бирдә барлыгы 1400 гараж иде. Обидно и жалко, конечно, потому что столько труда вложили. Тут погреб почти 4 метра глубиной. Мне сыновья помогали, копали все. Хәзер Комсомольск гараж кооперативын демонтажлау төгәлләнеп килә, ни бары 520 бокс калган. Киләчәктә бирдә 220 балага исәпләнгән балалар бакчасы төзелеше башланачак. Кырылмаларның сүтелүе башка гараж кооперативларына да кагылды. Восход гараж кооперативында 700 металл бокслар урынында чокырлар һәм чүп-чар гына калган. Кайсын өйгә кайтам, кайсын кияүгә итеп бирәм. Кайсын бакчага апарып куям. Жалко инде, ничек инде. Бирдә жапмый. Башкарма комитетта гараж кооперативы әгъзалары өчен бернинди компенсация да каралмаган диделәр. Бу муниципаль җир бирдә социаль билгеләнештәге объектлар төзү планлаштырыла. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы эш башлаучы фермерларга 5 миллион сумга кадәр грантлар бирүгә документлар кабул итә башлады. Грант акчаларын сөтчелек фермерлары, ире мөгезле терлекләр симертү фермалары төзүгә, сарыклар үрчетүгә, ана кәҗәләр тотуга, ит һәм йомырка өчен кошчылык фермаларын, ат фермаларын тотуга, теплицалар, яшелчә саклагычлар төзүгә тотарга мөмкин булачак. Грант бирү тәртибе һәм документлар формалары турындагы мәгълүмат Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының рәсми сайтында урнаштырылган. Документлар 2020 елның 19 маена кадәр кабул ителә.
Бегіш аэропортында екінші терминалны түзігеннен соң үшіп кету утыру паласасын яңарташақлары буш кәлі кірешелергіне. Татарстан бюджетінен проект тікшіру ішлерін башқаруға 129 миллион сумнан артық оқша бөлі берілі. Дәулет сатып алулары сайтында тендер иғлан етілді. Башқарушы заказны келесі елінің 10 декабріне қадар үтерге тиіш. Қазір Бегіш аэропортында екінші терминал түзілі. Объект ағымдағы ел оқырына әзір бұлырға дипланаштырыла. Проектны ғамәлге ашыру 2019 елінің февралінде өк башланды. Эксплуатацияға сағатына 200 пассажир қобул ете ала тұрған терминал әзірлелер. Ол 3 қотлы бина, майданы 8501 квадрат метр болашақ. Мұннан тыш, вокзал яны майданын түзіклендіру планаштырылған. Ішлерні башқаруға 770 миллион сум тиресі ақша бөлі бүйрі қорала. Зарядка ясарға музейға барарға еке мастер-класста қатнашырға. Өз изоляция режимі үйді мұңсыланып отырарға сәбәп түгелі тілеген кішіге яңа хөнерлерді өзләштіріп була. Қазіргі уақытта өз-өзіңні өстіру һәм көңілашу үшін интернет майданшықлары шоқты. Интернет 21 ғасырның ең яқын дусты, оның аша рәсім ясарға, жырларға үйренерге була, ең мөһиме бушлай. Нур яшьләр үзәге социаль челтәрендә төрле юнәлешләр буенча виртуаль мастер-класслар башлап җибәрде. Виртуаль дәресләрдә һәркем катнаша ала. Барлык мастер-класслар да гади, аңлаешлы форматта уза. Вот, все, распределила. Вот, кстати, видите, оно прям такое мелкое, рассыпчатое. Вот такое должно получиться. Татарстан хөкүмәтенең социаль челтәрләрендә дә видео дәресләр урнаштыра башлады. Әйтик, иртән туры эфирдә тренер белән зарядка ясарга була. Аккуратно опускаем левую ногу, меняем ножку. Правую назад, левую вперед. Правое колено дальше назад. Распределите равномерно вес туловища. Сәяхәт итәргә яратучылар өчен һәм мәдәният өлкәсендә үсәргә теләүчеләр өчен дә дөньяның күп кенә музейлары һәм театрлары виртуаль майданчыклар ачырга карар кылган. Шулда онлайн режимда картиналар галереясына, мастеровые театрына, татар драма һәм курчак театрларына барырга мөмкин. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, яңалыклар. Келесі мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына иртәгә Рамазан айының 7-нче көне 30 апрель көне сәхәр 12 сәгать 35 минутта тәмам булырга тиеш, авыз ачу 19 сәгать 7 минутта башлана. Яхшылык эшләргә тәүбә кылырга ашыгыз, җәннәттә ашыгучылардан булырсыз. Үзебезнең күңелебезне, каләбебезне чистартырга, яхшы сүзләр сөйләргә, гайбәткә кермәскә, ялган намазга тырышырга тиеш диелә дини китапларда. Шуңа да Рамазан аен мөселманнар көтеп ала. Тоткан розаларыгыз кабул булсын. Бу сезгә ичкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Болгарская ведунья – дипломированный специалист. Высокоэффективный старинный заговор от пагубных пристрастий по фото. Приворот – возврат любимых людей. Благодарность после результата. Запись по телефону в Челнах 21 65 06. Tatmedia.ru. Подписывайтесь онлайн на газеты и журналы легко и быстро.